хәлләр күрдем. Билгесездер, кая ташлар бу тәкъдирем. Кая барсам, кайда торсам, нишләсәм дә, хәтеремдә мәңге сүнмәс туган җирем. Исәнмесез, кадерле авылдашлар, якын дуслар һәм туганнар. Хәерле кич. Хәерле кич безнең бәйрәмебезнең мөхтәрәм кунаклары. Сезнең кичә бездә күрүебезгә без бик шат. Бүген бездә чыннан да зур бәйрәм. Ниһаять, без зарыгып көткән Бәзәкәм туган бишеген исемле китап дөнья күрде. Кеше туган авылының, туган төбәгенең тарихына үз өлешен кертә. Шуңа күрә туган якның тарихын, анда торган кешеләрне белү. Ул кызык һәм кызыклы. Аны өйрәнү, буыннарга җиткерү безнең бурычыбыз. Һәрбер кеше туган җиренә киндек каны белән бәйләнгән диләр. Үзенең табигаты, үткәне һәм хәзергесе белән туган якын да, аңлаешлы да, һәрберебезгә кадерле дә. Тормыш көнкүрешләре белән танышудан күңелләргә әйтеп бетергесез хисләр туа. Авыл тормышына, аның тарихына чумасың. Китапның һәрбер бите, һәр яңа бите, яңадан яңа вакыйгалар турында сөйли. Китабында авторның бала чагы, туган йорты турындагы истәлекләре, әти-әнисенә булган мөнәсәбәте авыл тарихына үрелеп бара. Бу хисләр һәр укучыга якын, таныш, аңлаешлы. Китаптагы барлык мәгълүматлар да документларга таянып язылган. Чөнки оннан башка чын тарих әкият кенә булып калыр иде. Ә ул документларны җыю, аларны тәртипкә салу язучыдан зур тырышлык, түземлек һәм бик күп вакыт таләп итә. Китапның ничек язылуы турында аның авторыннан башка беркем дә төгәлрәк итеп сөйли алмаячак билгеле. Шуңа күрә безгә һәм киләчәк буыннарга авылыбыз тарихын язып калдыру өчен зур хезмәт куйган авылдашыбыз Мәхмүтова Альта Хаҗи кызына сүз бирәбез. Әгәр дә өскә менсәм, я җылап җибәрермен дидем. Шуңа күрә минем буем озын, бөтенегез дә күрәсездер. Нәрсәдән башларга соң? Мине ишетеп белсәгез дә, күбегез күреп белми торгандыр инде. Шулай да шуны әйтим әле. 11 яшемнән Бәзәкәдән киткән булсам да, минем әле Бәзәкәгә кайтмый калган елым булмады моңа кадәр. Бәзәкәгә кайтып, мин үземә көч, рух җыеп китәм. Шунда әти-әнинең каберендә булып, Шәргый апа белән сөйләшеп, киңәшеп инде хәзер башкалар белән дә элегрәк үземә көч җыям. Әгәр дә минем шанышлы таянышларым, әгәр дә мине һәр вакыт куәтләп торган кешеләрем булмаса, бәлки бу китапны язып та бетерә алмаган булыр идем. Мин бу китапка тотынырга бик зак куркып яшәдем. Бу китапны язарга мине өнди башлаганда әле Наҗи апа да исән иде, Хәй абый, Фәйзелхак абыйлар да исән иде. Алар мине берничә тапкыр кайчан безнең авыл турында китап язасың инде, Альта дип, бәлки вакыт җиткәндер инде дип тә карадылар. Мин бераз көлеп тә сүзне читкәрәк җибәрә килдем, чөнки туган авылымның тарихын язу Шәргый апа һәм аның гаиләсе, сеңлем Әнисә һәм аның балалары гел ярдәмче бу еллык яза башладым. Бу китапны мин 2017 елга тәмамларга тиеш. Шуңа кадәр кайчан бетерәсең дип миңа сорау бирмәгез дидем. Һәм алар сүзләрендә тордылар. Авыр булса да. Аның ничек авыр булганын Рәшит Кәлимуллин әйтә алыр, чөнки ул миңа кайчан чыга инде китабыгыз дип 100 тапкыр шалтыратса, ким булмас. Алай тупас итеп түгел, әлбәттә. Мин тупасрак итеп әйттем. Ләкин шулай булса да,
Айтапа, сіздің китап шыққанын менің не қадар күткенімні білсеңіз еді деп үзіліп айтып қояды. Мен айтам, әминім, нешік күткенімні білсең деп айтып қояды. Документлар білән таныша башлағаш, архивларда эшләгәндә, мен бір датаға тап болдым. Ол 1517 ел датасы. Яғни мыннан 500 ел элек біздің ауылға, біздің ауыл кішісі, Тахир баба деп әйтем, мен оны аңлатуын китаптан оқырсыз. Бұл жерлерге, Бәзәкә жерлігіне, Бәзәкә иніші бойындағы жерлерге Рус патшасынан ниндегенә чиновник килмәсен, шушы документны укыгач, алар бұл жерлерінің Бәзәкә жерлері икән булып, тынычлап китәргә тиеш булалар. Менә шушы документ, димәк, 1517 елда біз 2 датаны бәйрәм итә алабыз. Берсе аның минем туган көнем булса, мин башлаган дата. Икенчесе авылның 500 еллыгын да үткәрә алабыздыр дип уйлыйм. Халык алынса, бүтән эшне дә башкарып чыгалар. Бәлки көз көне без авыл бәйрәмендә бәйрәм итәрбез әле. Ничек язылуы турында мин китапның эчендә дә яздым. Шуңа күрә сез аны укырсыз, белерсез. Анда күп нәрсәләр язылган. Һәркем китапны укыган кеше үз нәселеннән ниндидер мәгълүматларга тап булыр да дип уйлыйм. Шулай булгач, китапны укып карагыз, шатсагыз, мин рәхмәтле булырмын. Инде шатмасагыз, мине гафу итәрсез. Сорауларыгыз булса, мөрәҗәгать итегез. Автограф кирәк булса, әле бәйрәмнән соң да куярмын. Хәзергә мин менә бу кичәне оештыручыларга, сезнең барыгызга да авылны зурлап, китапны зурлап килүегез өчен бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Шуның белән сүземне бетерәм. Рәхмәт сезгә. Хаҗи кызына шушы мактаулы исемне бирү өчен сүз Бәзәкә авыл җирлеге башлыгы вазифаларын үтәүче Мухаммедзянов Ринат Нигъмәтзяновичка бирелә. Я бы хотел в этот юбилейный такой день поздравить нашего героя-юбиляра. Присваивается звание почетный гражданин села Безяки Махмутовой Альте Хазиевне за огромный вклад в увековечение истории села книги Безякам Туган Бишегем. Хәтерле авылдашлар. Хәзер сүзне Бик зур рәхмәт. Әгәр дә авыл бәйрәме уздырсагыз, авыл башлыгы да татарча сөйләр дип уйлыйм. кичә безнең олы кунагы Дамир Исхаковка, тарих фәннәре докторы, Бөтен дөнья татар конгрессы исеменнән сүз әйтү өчен сәхнәгә чакырабыз. Мөхтәрәм милләттәшләр, мин Альта Хазиевна белән бик күп заманнан бирле таныш. Монда кайбер кешеләр сөйләп килдем. 1969 елны мин кердем Казан университетына. Керү экзамены бара. Ике кеше утыра каршыда экзаменаторлар, берсе Альта Хазиевна, берсе рус кешесе. Анда шундый тәртип бар, миннән сорыйлар, нинди телдә бирәсез экзаменны. Мин татар мәктәбендә бетердем, мин татарча бирәм. Хәзер әйбәт кенә сөйләдем. Шуннан соң мин карап торам, рус преподаватель миңа бер истемал сорау биреп, мине батырга җыена. Альта Хазиевна тизгә бишле куйдаган әйтте. А я уже оценку поставила. Так бер сүз табады. Шул замандан бeri Альта Хазиевна гомер буе университетта эшләде. Әйтте инде, бик сыйфатлы әйбәт китаплар язды. Татар тарихы буенча төрле жанрлар бар анда. Инде менә бу авыл тарихын язган вакытта билгеле минем белән сөйләште. Альта Хазиевна эшләгән эш бик зур эш. Чынлыкта без менә быел март аенда Казанда үткәрәчәкбез бөтен татар краеведларының съездын. Анда Россиянең бөтен төбәгеннән 200 якын кунак китерә.
Альтахази анда һич чакырачакбыз без. Һәм безнең алдагы елларда бар планнар Россиядә булган бөтен татар авылларының тарихын язып чыгу. Бу Татарстан Федераль Академиясының тарих институтының алдагы эш планнары булачак. Россиядә бүген 4300 татар авылы бар, әле бу исәннәре. Сезнең җигәрәк сезнең авылның тарихында язылды. Альтахази кызына бирелгән рәхмәт хаты. Милләтебез алдындагы олы хезмәтләрегезне искә алып, татар халкының телен, мәдәниятен үстерүдә, гадәтләрен саклап калуда башкарган зур эшләрегез өчен бөтенләй татар конгрессы башкармак мәктәбе сезгә зур рәхмәтен белдерәм һәм киләчәктә уңышларга ирешәсез дип ышанып кала. Әгәр дә авылларыбызның юбилее булса, аңардан кеше җибәрбез, я үзебез килербез. Шуны әйтергә онытканмын. Мин китапны башта кем өчен язам һәм нинди телдә язам дигән сорауны куйган идем үземнең алдыма. Үземнең алдыма да әнисәгә дә бирдем мин ул сорауны. Авылдашлар өчен булса, татар телендә язарга кирәк. Аларның шәһәрдә яши торган рус мәктәпләрендә укыган оныклары өчен булса, ул китапны рус телендә язарга кирәк дигән нәтиҗәгә килдек. Галимнәр өчен нинди телдә дә ярый. Алар русчасын да укый, татарчасын да укый. Шулай итеп, мин китапны ике телдә язарга булдым. Хәзергә менә татар телендәгесе чыкты. Башта мин ике телдә дә бер китапка сыйдырырмын дип уйлаган идем. Ләкин материал күп булды да, китап зурайып китте, тагын да моннан калынрак булса кеше кулына алырга да куркыр дип, русчасын аерым чыгарырга булдык. Ансы әле язып бетмәгән. Ләкин шушы арада 1-2 ай эчендә язылып бетер дип уйлым. Сабан туенамы, көзге авыл бәйрәменәме өлгерер дип уйлым. Менә шуны әйтәм. Китап 33 бүлектән тора. Аның һәр берсе аерым темага багышланган. Һәр бүлек бер-берсе белән бәйләнгән, шул ук вакытта алар аерым яшәргә дә хокуклы. Алар безнең арадан киткәннәрнең истәлеге булып, исәннәрнең хәзергесен тасвирлый. Әлегенә нәшрият тасмаларыннан төшкән, типография баулары китмәгән, яңа гына туган китап белән сезне тизрәк таныштырасыбыз килә. Әйдәгез, китап буенча сәяхәткә китик. Күл, тылымлы тал, кара урман, туган яктагы бар гүзәллек. Вадан миңа ерак Болгар бабаларым, нигез ташын салучылар авылымның. Саклап калучылар канлы сугышларда, аязлыгын, ямен, ирек язларының. Минем туган җирем
Татарстан Республикасының төньяк көнчыгышындагы Менделеевск районына кергән Бәзәкә авылы. Борын заманнарда бу төбәк Идел буе Болгар дәүләте, Алтын Урда, Казан ханлыгы, Мәскәү кенәзлеге җирләренең бер өлеше булган. Башка борынгы авыллардагы кебек, Бәзәкәдә дә авылның исеме һәм килеп чыгышы хакында күп кенә легенда, риваятлар саклана. Аның беренчесе авылның бу урында барлыкка килү һәм исеме хакында. Кайчандыр, бик күптән, борын заманда безнең авыл урнашкан якларга бер төркем кеше килеп чыга. Төркемнең башлыклары Бәзәк, Сәйтәк һәм Тәкәш исемле батырлар булган. Бик ерактан килгән, арган талчыккан кешеләр урман әрәмәлекләре, елга күлләре һәм хәтфә үләнле киң болыннары булган җирдә ял итәргә туктыйлар. Тирә-юнь белән танышкач, алар монда төрле җиләк-җимеш, чикләвек, җәнлекләр күп булуын, елга күлләрнең кош-кортка һәм балыкка бай булуын күрәләр. Чәчүлекләргә яраклы аланнар да булган монда, һәм өч батыр шушы җирдә туктап, яңа авылга нигез салырга булалар. Тау астыннан бәреп чыккан ис китмәле чиста, тешеңне сындырлык салкын сулы чишмә янында төпләнеп калган алар. Җиткерә. Безнең бабаларыбыз бу җирләрдән бик еракта, Идел дип аталган елга буенда Болгар дәүләтендә Бәзәкә исемле авылда тормыш көткәннәр икән. Ләкин дошман Бөек Болгар каласында аның тирәсендәге авылларны да җимергән, яндырган, малларын талап алган. Күп кеше һәлак булган, әсирлеккә төшкән. Бу фаҗигага ачлык, төрле афәтләр дә өстәлгән. Исән калганнары, качып кутылган, төрле якка таралышкан. Шундый бер төркем безнең якларга килеп чыгып, иске исем белән яңа авылга нигез салган. Бәзәкә исеме искә алынган иң борынгы документлар элеккеге Казан ханлыгы җирләре белән идарә итү өчен барлыкка килгән Казан сарай приказы материаллары арасында саклана. Беренче чиратта бу писовый кенәгәләр. Табылган документларда иң борынгы дата булып, Вятка межалаштыру конторасына Бәзәкә авылы кешеләреннән җыелган документлар тасвирламасында Оренбург гражданнар палатасында теркелгән 7025 елгы грамота дип аталган. 7025 ел ул безнеңчә 1517 милади ел дигән сүз. Уфа воеводасы стольник Василий Федорович Леонтьев һәм подьячий Федор Юлевка җибәрелгән грамотасы. Авысты башкортлары Агилдейка Тямов белән Яманка Юскеев бөек падишахка үзләренең зур үтенечләрен җиткергәннәр. Аларның Кама елгасының аръягында Бәзәкә инеше буенда урнашкан һәм буыннан буынга күчеп килгән биләмәләре бар икән. Ул биләмәләр аларга борынгы бабайлары Тагайка, Беляков заманнан ук калганлыгы әйтелгән. Шулай ук 1643 елда Ахбулатка, Ихтеевка бирелгән грамота буенча Бәзәкә инешенең тамагы
һәм Шарамбур белән Казамбур исеме күлләрендәге балык тоту урыннары да аларныкы саналган. Тугайларым, басу кырларым, җилдә уйлап дулкынланган басу, җырлый миңа сагыну җырларын. Билеменең шикләре документта шактый төгәл күрсәтелгән. Безәкә исемен йөрткән инешнең ике ягында да урнашкан җирләрнең көньяк чиге Кама елгасы буйлап билгеләнгән. Аның түбәнге ноктасы Долгая гора, югарысы Был-Караул тауы дип язылган. Нәкъ шушы Был-Караул тауында 17 гасырда Ык тамагы, Икске Устья авылына нигез салынган. Бу урыннан якынча 20 чакрым ераклыктагы Долгая горада, безнеңчә Озын тауда, шул ук чорда Тихие горы исемле авыл һәм соңрак пристань барлыкка килгән. Билеменең башка шикләре Безәкә инешенең башыннан тамагына кадәр булган ике ягындагы җирләр дип кенә бирелгән. Ул вакытта бу җирләр катнаш урманнар белән капланган булган. Безәкә инеше Кама үзәнендәге күлләрнең берсенә куйган. Безәкә биләмәсе көнчыгыштан Турай авылы биләмәсе, олар да 17 гасырда яклагыш грамотасы алганнар. Şuramın
килеп җиткән документлар арасында бер журнал бар. Анда географик атамаларның барлыгы да диярлек русча язылышта. Бераз үзгәртелгән булсалар да, бүгенге бәзәкәлеләрнең күбесенә таныш. Бүгенге яшьләр безнең туган авылыбызның кайчандыр нинди гүзәл табигать чорнап алганлыгын белмиләр. Әйдәгез, шуны искә төшереп үтик. Сүзне авылдашыбыз Нәҗметдинова Мөнирәгә бирәбез. Хәерле кич, авылдашлар. Салахия тәсималарны кайдан беләсең? Минем әтием шофер булып эшләде. Кайда барсам да шунда чыгып китә торганым. Шуңа да Альтапа Мөнирә шуларны искә алып китә әле диде. Әйдәгез әле. Монда инде безнең яшьләр дә бар, картлар да бар, миннән олырак кешеләр дә бар. Бәзәкәнең отамаларын искә төшереп китек. Миңа булышырсагыз, мин инде теге Сәйтәк ягыннан китмәкче булам. Анда безнең бизанда гел күгәнлеккә йөри торган игеме. Аннан тәнкәлек бар я. Аннан соң Маймурда бизан. Аннан соң Уртәрәмә. Уртәрәмәдән соң Олы юлдан гел Пинерегә чаба торган иске бәзәкә. Аннан соң Бишилмән сырты. Анда инде генә күрәнлекләр юк. Анда инде Кәскәй күрәнлеге дә, Шункар күрәнлеге дә бөтенесен белә торган. Аннан ар юлына китәбез. Кеше күл, Олы күл, инде генә күлләр юк инде. Аннан соң бит Ыктамак ягына киткәчтен зур күл дип йөртә торганнар, Ыктамаклар, Большое озеро, Атаугада җирдек инде возгелҗимешләр җиргә. Аннан соң бу якка менгәчтен безнең Умарталы, Сәйдәле, ток тигеннән әйләнеп менигенде. Аннан соң Ыктамак якларыннан киткәчтен инде әйләнеп кайта торган юк Токмаклы, Кәбиләй буасы. Бу якта да Кәбиләй буасы. Токмаклыдан соң безнең дә кызлар чыкыры бар, Салахи рәхмәт. Аннан соң Шай чыкыры бар безнең анда. Токмаклыда анда кишәнделәр, рәхмәт сезгә бик зур. Шулай дип менә инде Сәйтәк чыкырлары. Олар инде китапта да бардыр. Безнең дә Альтапагаларны әйткән инде, олардан да сөйләп, сорап әйткәләгән, бөтенесенең дә исеме кирде микән? Әле күрмәдем. Рәхмәт сезгә. Менә булар барысы да су астында калды инде. Исемлек бик озын, аны хәтерләп бетерергә дә шушы еллар үткәннән соң бик авырдыр инде. Монда тагын берничәсен өстәп китәргә була. Пан зираты, Пан чишмәсе, Тижек басуы, Тижек зираты. Күп. Кайтык тарихка. Беренче грамотадан соң, 100 елдан шак кына күп вакыт үткәннән соң 1796-97 елларда бу патша тарафыннан берилгән грамоталар яңартылган. Бәзәкәлеләр бабаларының үз җирләрен кайбер өлешләрен Богородская Ыктамагы, Богоявленская Озынтау, Сәйтәк, Тәкәш, Макар Тоймасы, Сорсас, Песәй һәм башка күрше авыл кешеләренә крестьян, Чирмеш, Татар, Урыс һәм типтәрләргә, шулай ук иске җөмҗә ярларына Камадагы атауны биреп торуларын язганнар. Ләкин күршеләре бәзәкәлеләрнең җирләрендә рөхсәтсез урман төпләгәннәр, авылларын нигезләгәннәр һәм бу җирләргә хуҗа булганнар. Судлашып та караганнар, ләкин бәзәкәлеләр үз җирләрен кире кайтара алмаганнар. Бәзәкә илеше буенда берничә бәзәкә авылы булган. Варислары бүгенгә кадәр бәзәкәдә яшәүче авыл, ул борынгы бәзәкә, яки бу җирлекнең хуҗасы булган төп бәзәкә. Хәзерге бәзәкә. Икенчесе Типтәр бәзәкәсе, өченчесе Бозак яки Тукмаклы авылы. Моны әле күпләр белми дә торгандыр. Олар кайда урнашкан булган, монда кемнәр торган, бу турыда китапта
бәйнә-бәйнә ашык итеп язылган, укыгач белерсез. Башкорт гаскәре турында җыруымны башладым. Ырымбур чикләрен саклап, күпне күрде башларым. Безнең Бәзәк авылында алпавытлар да, алпавыт җирләре дә булмаган. Бүтән авыл кешесе дәүләтнеке, җирләр дә дәүләтнеке булган. Аның өчен төрле налоглар түләгәннәр. Ә башкорт гаскәренә кергән кешеләр аннан азат ителгәннәр. Шуңа күрә 18 гасыр азагында Бәзәкә халкының ир аты тулысынча башкорт мишәр гаскәре составына кергән. Бу гаскәрләр өчен төп йөкләмә, төп хезмәт чик буен саклау булган. Анда типсә тимер үзәрлек ир егетләрендә, аларның атларында озак вакытларга хуҗалык эшләреннән аерып алганнар. Гаскәри хезмәткә 20 яшьтән 50 яшькә кадәр булган ир атлар чиратлап җибәрелгән. Үзләренең җигүле атлары, арба чаралары белән үз акчаларына Оренбург һәм яңа крепостларга азык-төлек, утын, төзү материаллары ташыганнар. Йөкләрен китереп тапшыргач, шушы отрядлар линия буенда яшәүче казаклар өчен печән әзерләүгә тартылганнар. Башкар гаскәре Русиягә яңа кушылган җирләрдәге ныгытма, корылмалар төзүдә дә катнашкан. Хезмәт бик авыр булган. Кайберләр түзә алмыйча качып киткән. Аларны тотып, сөргөнгә җибәргәннәр, төрмәгә утыртканнар. Кулым туя, җитмәдем. Елашмагыз туганнарым, урлап себер китмәдем. Быел чәчкән бодайымны кибән итеп кем куйган? Беребез солдат, беребез себер, безнең кебек кем булган? Benim ismim Бәзәкәдән Әхмәд Иша. Biz de Prusa, Sibir gittik. Bilem iken padişah. Әхмәд Иша Sibir gitti. Alabuğa kaladan. Din hasretin күрер için туған iken onadan. Biz үйлерден çıkkanda üstel tulu oş kaldı. Şemsin İsa bolalarının күзі толы еш қалды. Бәхил туғанlar. Мен 1812 елда французлар белән сугышта Бәзәкә ир егетләренең катнашу турында язмалар табылмаса да, 1781 елда Бәзәкәдә туган Заурят сотник Шәмсетдин Смагил улы Госманов 1812 елда Ватан сугышы истәлегенә дигән көмеш медаль белән бүләкләнү турында язма бар. Ачлык килде бөтен илгә, кырылды нарасылар. Мәрхәмәтсез бу тормышта тагын ни күрәселәр? 1863 елдан 1893 елга кадәр узган 300 ел эчендә Идел Урал төбәгендә ашлык бөтенләй уңмый. Шушы елларда 4 кытлык елы һәм 7 азгышлы елларда була. Ягъни һәр 3нче ел авыл өчен бик авырга туры килә. Уңышсыз кытлык елларына еш кына күп югалтулы тиф, холера авыруларда йөрә. Газетларда 1891 елның сентябрь-октябрь айларында ук авылларда башланган ачлыкның котышкыч мисаллары тасвирланган. Татар, урыс, ор авылларының кайсы гына йортына кирсәгез дә сез гаиләләрнең шиксез ярлылыгына, начар киенгән, ябыгып беткән балаларга тап булырсыз. Миш ишенә күз салсагыз, сез ниндидер кара түгәрәкләр күрерсез. Әллә балчык, әллә таш, бу ипи бит. Кайберләрендә муллыкта табарсыз әле. 3-4 бәрәңге яки ишендә алабу табылган бәлеш, гаиләнең исән калуы өчен
бик кирәк булган бу өлешедә еш кына күршеләрдән алынган булуы мөмкин. Казанда басыла торган Волжский вестник газетасында Сембер губернасыннан килгән язмада шундый ук күренеш тасвирланган. Фәкыйрлек монда шул кадәр куркыныч, кешеләр хайван ашамаган ашарга мәҗбүр. Икмәкне бераз гына арыш һәм кибәк кушылган алабутадан әзерлиләр. Тәме ачы, күңел кайтаргыч. Үзе пешеп бетмәгән кебек юш булса да, ул өлкәннәр өчен дә, балалар өчен дә бердән-бер ризык булып кала. Бәзәкәне дә ачлык һәм эпидемия читләп узмаган. Бу хакта метрик кенәгәләрдәге мәгълүмат ачык сөйли. Әгәр дә гадәти елларда авылда елна уртача 30-60 кеше вафат булса, 1892 елда 154 кеше вафат булган. Аларның күбесе балалар. Бисмилласын бұрынғылар әйткән. Аминына әлі шундый йырақ. Аңа хәтле бардыр янасылар. Заманалар безнең шундыйрак. Бәзәкәдә уку һәм белем бирү темасына күчик. Үз мәдрәсәсен булдырган беренче указлы мулла Имангыл Юсупов булган. Бәзәкәдәге мәктәпләр хакындагы беренче мәгълүматлар 19 гасыр азагына карый. Birinci мәчет каршындагы уку йорты 1860 елда, икенче мәчет каршысындагысы 1875 елда ачыла. Менә Вятка губернасы татар-мөселман мәктәпләренең 1895 елның 1 июнендә төзелгән исемлектән үзек. Салагыш волости Бәзәкә авылында, Мулла Гимранов йортында Ахун Минехуҗа һәм аның хатыны Розетел Җинан укыталар. Монда 10 малай һәм 15 кыз укый. Хатип Сайфуллин йортының арткы өлешендә аш инде Хатип Габделхалим Габделгалләмов һәм аның хатыны Биби Дрүләтел Җинан укыталар. Анда 35 малай һәм 25 кыз укый. Имам Мөхәммәд Садыйков йортында аш инде Имам Мөхәммәд Салих Мөхәммәд Садыйков укыта. Анда 15 малай һәм 15 кыз укый. Шулай итеп, авылдагы 3 мулланың кичкенә генә булса да үз мәдрәсәсе булган. Аларда барлыгы 60 малай һәм 50 кыз бала укыган. Барлык уку йортлары имамнарның үз өйләрендә булган. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة هم الفائزون لو أنزلنا هذا القرآن ولا جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون والله لا إله إلا هو عليم الغيب والشهادات والرحمن الرحيم والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون والله الخالق البارئ المصور
يستغفر له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم صدق الله العظيم. Kırmızı balıklar. Ve aleyküm selam balık eylerim. Oturursanız abi. Subhanallah. Bir takız balık eylerim. Balıklar, biz uzman dersimizde ötkenik Allah'ı Subhanahu ve Teala Elhamdülillahi Rabbil Alemin alemler kocası Allah Rabbimizdir. Olup tavlarımız, hangi senelerimiz bulsa idim. Biz Allah-u Teala'nın nindi sıfatta tefsirleyimiz. Tefsirleyimiz Allah-u Teala'nın nindi sıfatta balalar. O bütün alemler hem bizden yokluktan var etken büyük hoca. Allah-u Teala'nın 99 isim sıfatı Kur'an'da. Siz koysalarım bile sizler kıylarım. Er-Rahman, El-Gafur, Er-Rahim, El-Hakim. Subhanallah. Allah-u Teala gafur da ol, rahim da ol, hikmetli de hakim da ol. Elhamdülillah Rabbil Alemin. Kul kütlerim tuhakını halime bekelerim. Bismillahirrahmanirrahim. Kilesi dersi bizge, biz bebeklerim kilesi dersi bizge. Kızlarını kubram olup kilimiz müzikiz bilen iktaşlarımızla. Biz edep, ahlak. Biz derimiz Allah-u Teala'ya edep, o da ona edep, tuğanlara edep, bütün mümin Müslüman kardeşlerine edep. Bugün hazır tuhaklı mebekelerim kilesi derste söyleşiriz. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad Allahu s-samad lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Balalar, ezgine uludağım kıştım da cibergandım. Men sizge Fatiha süresini yatlarına birgeliydim. Varınızda yatlarınızın kızlar? Koysanız söyle bakayım. Bu kızlar, subhanallah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahu samad. Lem yelid ve lem yulad. Yekul yekul kufuven ahad. Subhanallah. Subhan rabbika rabbil izzati amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'e salavat-ı şerif selamlarımızı tutup bileşik başında varlar yeme. Kilesi derslerimizge şuşlayın tıvat edirlerim. Kilesiz ne kuşkanlarını yatlarızları beylerim. Rahmet, dinimizle, milletimizle, şuşa dilimizle, suatlı şunun işinki aşırı etmesin. Nesil şecerelerinde avullarda ilik muğlalar tüzügen. Şecerelerinin ilikleri saklanmagan, bulgur yıllarda olar yangan, ya yuvalgan, ya yukka çıkarılgan. Şuna göre olar yanadan yazılgan. Bizning avul şeceresine kilsek, Şakirov Tajiddin Mulla Tajimulla abzı jigananı. Koysun isine pişirip, koysun bezekellerini üzlerinden jiyip, buğun şılgırların tüzügen ol. Tajimulla abzı Şakirov avul şecerelerin barlağında bir bitke Tahir Baba 1545 yılda vefat dip yazıp koygan. Rus tilindeki dokumenta Tagay dip yazılgan isimnin Tahir ismi buluğu bik de mümkün. Şulay bulganda Tahir Baba bezeke halkın jirli iken şahıs bulup çığa. Bu turda Altokabız aytıp gitken ideyinde. Elbette onun ismi halk hatırında asırlar boyunca saklangan. Tajimulla abzı onu bizge jittirir için şul şejerenin kıyına yazıp koygan. Yaşadık biz bu havda, açlık bizni gel budu. Kara günler uzak gitti, uç alır günler tudu. 1914 yılda birinci bütün dünya soğuşu başlanır.
Менә аның да 3-нче ел үтеп бара. 1917 ел килеп җитә. Патшаны бәріп пішіргенлер деген хабар ил бойынша яшын тизлігінде турала. 1917 елда мәгълүмат жиған вакытта безнең авылда 2190 кеше яши. Көндәлек тормыш үзенекен итә. Патша бармы ул, әллә бәреп пішерелгәнме, ул кайдадыр бик еракта. Авыл халкы үз тормышы белән яши бирә. Печән чаба, ашлык ура, каз өмәләр уздыралар, кич утыралар. Анда кул эше белән бер рәттән уен көлке җыр юк хөкем сүрә. Бик тиз генә үткән икән балачакның җәйләре. Күңел генә шул җәйләргә бик еш кайта әйләнеп. Уйный идек төн булганчы, бии һәм җырлый идек. Капма каршы такмак әйтеп, телләрне шарлый идек. Әтием белән киңәштек тә, без писәйгә барып, Әминә кардәшемнең хәлен белеп кайтыйк әле. Сез монда күчегезчә ял итегез, biz дә аның хәлен белеп, кунакны кайтабыз. Bu шыккан шыпчыкларына ышаныш юк. Күрше кәйел символлар арасында өлкәне зинһар өчен күз кулак булыптыр, ярыймы? Әйбәт ял итегез, ләкин шамасын белегез. Әдәм күркешенә кала күрмәгез. Buruşulmak, fehime değil, evet, varımız var da tertip kullanıyor. Allah'ım rızası. Kızlar, ben işini taktım. Eyde güzelim, nerseler bu maydanamız beken, kimler sesleyi? Yavaşta kişilerge, ben size inşallah verirsem, eyde güzelim.
жике. Кини кызы суға түшкен, неше батын ойнайген, үшес қолы санда тұрған, неше балы көмеген. Секрет düştüm bakşağa, bastım bakır aşağı. Bu dünyanın rahatları sabay balaşıklarda. Bu dünyanın rahatları sabay balaşıklarda. Шулай күңелле яшәгән элек авылда яшьләр.
Dünya җимерелде. Сугыш бара. Ата белән бала сугыша. Тагын ачлык килде. Кеше һаман җирдә яшәү өчен тырыша. Оешып кына килә торган Татарстан Республикасында яңа тыныч тормышны башларга да өлгермиләр. Аның барлык территориясендә коточкыч ачлык башлана. Алабуга кантоныннан 2 мәртәбә ач балаларны төркем җыеп, ачлык булмаган төбәкләргә җибәрәләр. 250 баладан торган беренче төркем Үзбәкстанның Самарканд шәһәренә җибәрелә. Ләкин юл шартлары бик авыр булгангамы, яисә балалар шуктан шул кадәр үзлеккәннәрме, билгеләнгән урынга бары тик 27 бала барып җитә. 500 баладан булган икенче төркем Киев шәһәренә җибәрелә. Бу сәфәр күрәсең уңышлар килеп чыккандыр. Коточкыч саннар күрсәтелмәгән. Эшчеләрнең халыкара комитеты, Америка ярдәм администрациясе, Кызыл Хач оешмалары Русиягә яхшы гына ярдәм күрсәтәләр. 1921 елның январь-февраль айларында кантонда ачлык куркыныч дәрәҗәгә җитә. Тормыш дигәннәре безгә бер дә кылачларын җәеп тормаган. Безнең өчен беркем чәчмәгән дә, безнең өчен беркем урмаган. Сугыш һәм ачлыктан акрынлап аякка баса башлаган авылда уңай үзгәрешләр дә күренә. Тормыш әкренләп җайга салына. Бәзәкәлләргә электән өстәмә крем бирә торган тагын бер кат юл, Бондюк һәм Какшан заводларында даими яки көнләп эшләү була. Ләкин әле анда да эш рәткә салынып җитмәү сәбәпле крестьяннарның эше өчен бик аз түлиләр. Түләүләр дә даими булмый. Бәзәкәдә әртилләр, кооперативлар оеша башлый. Аның артыннан колхозлашу киң кулач җәя. Шуның белән бергә раскулачивание юллары башлана. Кулак хуҗалыкларын 3 төркемгә бүлү каралган була. Беренче төркемгә советларга һәм революциягә каршы актив көрәшүчеләр керә. Аларга карата иң каты репрессив чаралар, ату, төрмәләргә һәм концлагерьләргә ябу, махсус оештырылган спецпоселенияларга сөрү, барлык милкен тартып алу була. Икенче төркемгә көчле кулак хуҗалыкларын һәм беренче категория буенча хөкем ителгәннәрнең гаиләләре керә. Аларга карата җитештерү чараларын тартып алу, конфискация һәм илнең ерак районнарына Сибир, Салавский, Казахстан һәм башка җирләргә сөрү каралган була. Кулакларның иң күп өлеше 75-80% 3нче төркемгә керә. Совет хакимиятенә каршы актив чыкмаучылар, ләкин яллы хезмәттән файдаланучылар, вак җитештерү һәм сәүдә белән шөгыльләнүчеләр булганнар. Бу төркемдәгеләрне шул ук төбәкләрдә гадәти буларак начаррак җирләргә күчерү карала. Шундый кагыйдәләр көчләп күмәкләштерүгә нигез сала.
Кайтасымла килә туган илгә, йөрәккәем шунда ашкына, өзлексез, чит илләрдә ялгыз, күңелсез. Атам, анам, туганнарым, дус-ишләрем калды барсы да, сагынып елыйм, йөрәк ярсы да. 1920 еллар узагында безнең илебездә дин әһелләренә каршы көрәш көчәйгән чорда бәзәкә муллаларда сакланып кала алмаган. Совет чорында аларның язмышы илдәге миллионлаган дин әһелләр язмышы кебек бик аянычлы була. Иң бәхетлеләре репрессияләр башланганчы үлеп кутылган дип әйтергә генә кала инде. Менә авылдашларыбызның берсе Хөснетдинов Гыйльфанның язмышын сөйләү өчен сүз аның оныгы Гыйльфанов Рәшидкә бирелә. Икенче мәчетнең озанчысы Гыйльфан Хөснетдинов башка дин әһелләре кебек үк 20-нче елларда сойлау хокукларыннан мәхрүм ителгән төрле өстәмә салымнар һәм башка чикләүләрне тулысынча үз җилкәсендә татыганнан соң 1929 елның 10 декабрендә кулга алынган. Татарстанның ОГПУ каршындагы өчлек тарафыннан 1930 елның 5 февралендә Совет власты чараларына каршы агитациясе өчен милке конфискацияләнеп Северный крайга 5 елга сөргенгә озатылган. Аның 4 баласы, 3 улы һәм кызы, әниләренең әнисе Раузатул Җинан әби карамагында калган. Йорт каралтысыз калган бу гаилә күп еллар чит кешеләрнең имунчаларында күченеп яшәргә мәҗбүр булган. Раузатул Җинан әбинең улы оныгы Габдулхак абый 30-нчы еллар урталарында салып кергән йорт аларның 17-нче тапкыр күченүе булган. Гыйльфан Хөснетдинов үзе 1935 елда сөргендән әйләнеп кайтса да, бәзәкәдә яшәмәгән. Улларына авырлык китермәс өчен ул күпмедер вакыт әрәмә һәм Идел буендагы землянка куышларда яшәгән, салкын тидергән. Һәм 1936 елның 26 декабрендә вафат булган. Бәзәкә зиратына җирләнгән. Инде шушы форсаттан файдаланып, Совет власты чараларына каршы агитация өчен дигән карарны кыскача ачыклап үтмичә булмый. Әтиебезнең сөйләүләре буенча Гыйльфан бабай бернинди дә агитация белән шөгыльләнмый. Дөресен белү йөзеннән Файзалхак абый белән әтиебез Казанга барып архивтагы документларны күтәрәләр. Табылган документларда авылның 5 кеше подписы белән ялган гаеп кляуза язылган кагаз була. Шунда барсы да аңлашыла. Гыйльфан бабай мулла булган өчен, үз инендә дини дәресләр биргән өчен, авыру кешеләрне дәвалап аякка бастырган өчен утатылганы мәгълүм була. 1989 елның 9 октябрендә Хөснетдинов Гыйльфан реабилитирован дигән документ кайта. Крестьяннар колхозлаштыруга каршы булалар. Күбесе төзелешләргә китәргә тырыша. Ләкин 1932 елда илдә катгый паспорт системасы кертелә. Паспортлары кулларына бирелмәгән крестьяннар тулаем үз хуҗалыкларына беркетелеп кала. Biz кабызган утлар сүнмәс алар хәтәр җилләрдә. Без кабызган утлар якты янар хезмәт илендә. Совет властының кире яклары белән бергә уңай яклары да була. Иң мөһим юнәлешләрнең берсе булып, яңа Совет мәктәбен төзү мәсьәләсен күтәреп чыгалар. 1926-27 уку елында Алабуга кантоны Камай волостына 3 авылда Бәзәкә, Камай һәм Тоймада мәктәп биналары салу өчен ул заманда бик күп сумма 6600 сум акча бирелә. Бәзәкәлеләр алдында мәктәп өчен урын табу мәсьәләсе килеп баскан. Авыл эчендә барлык каралты куралары, спорт майданчыгы, зур бакчасы булган яңа мәктәп урнаштырырлык урын табылмаган. Моңа өстәп динсезләр мәктәбенә халыкның мөнәсәбәтендә исәпкә алырга кирәк.
Авыл эчендә динсез мәктәп урнаштыруга бәзәкәләрнең өлкән буыны бигрәк тә хакимиятнең дингә карашы үзгәрүгә өметләрен үзмәгән картлар һәм хатын-кызлар каршы чыккан. Авылның активистлары һәм яшь җитәкчеләре, укытучылар мәктәпне авылдан шактыйрак, инешнең сул ягындагы тау башына төзергә булганнар. Мәктәп 1927 елда Октябрь революциясының 10 еллыгын бәйрәм иткәндә тантаналы рәвештә ачылган. Волостьтан һәм кантоннан килгән хакимият вәкилләре, авыл халкы, балалар катнашында зур җыелыш оештырылган. Яшьләр һәм укытучылар тарафыннан тантаналы бәйрәм концерты куелган. Мәктәп салыну турында карар кабул ителү елына багышлап Октябрьнең 9 еллыгы исемен алган. Мен 1931 елда 1 класста укый башлаган балалар 34-35 уку елында 4 еллык тулы башлангыч белем алып, башлангыч мәктәпне тәмамлаганнар. 1935-36 уку елында Бәзәкәдә 5 класс эшли башлый. Тиздән Бәзәкә мәктәбе гомуми 7 еллык укытуга күчә. Бу вакытка Киров исемен йөрткән Бәзәкә урта мәктәбендә беренче чыгарылыш 1940 елда була. 18 елдан эшләп килгән балалар бакчасының да 37 елга отчеты сакланган. Бу вакытта бакчага, балалар бакчасына 30 бала йөргәне ачыкланган. Тарихи көн 1941 елның 22 июне һәм 1945 елның 9 майы. Бу ике көн арасында, бу ике дата арасында буыннар хәтеренә мәңгегә уелган 1418 көн. Ул көннәрне кичергән буыннарның гына түгел, аларның дәвамчылары хәтерендә дә бу саклана бу еллар. Бөек Ватан сугышы елларындагы тормыш турында Бәзәкә шагыйрәсе, сугыш чоры баласы Шакирова Фәния апа зур гына шигырь язган. Шуннан үз. Бу шигырьне Фәния апаның оныгы Раилә укый.
Көтмәгәндә илгә афәт килде. Илне кара төтен каплады. Җиңү өчен өметләрен баглап, ирләр ил сакларга атлады. Балаларын, ирләрен озатып, бәгырьләре калды өзелеп. Бала-чага, колхоздагы эшләр хатын-кызга калды иелеп. Җиңү диеп, көнне төнгә ялгап, эшли алар, эшли, тырыша. Бөтен булган ипекәйне җыйнап, җибәрәләр алар фронтка. Атлар арган, ашатырга беткән, сукаларда атлар егыла. Мондый ачы, авыр газаплардан бугызларга төер тыгыла. Кан тамгандыр алар йөрәгеннән, һаман онытылмый яралар. Өйгә кайткач, тагын йөрәк өзеп, ипе сырап елый балалар. Аш пешерү өчен басулардан берәмтекләп борчак чүпләдек. Төрле үлән яфракларын ашап, ярый инде җәен үткәрдек. Ярап куйды безгә шул чагында чыккан, балтырган укысы. Әле дә тора кебек тамагымда, алабута ипие ачысы. Язмыш безне сындырып сынады. Күрдек бу сугышның газабын. Алда тагын ниләр көтә икән, белмибез шул гомер азагын. Авыл советында саклана торган 1940-1945 елгы хуҗалык кенәгәләрендә бу елларда армияга 400 кеше алынганлыгы язылган. Бондюк райвоенкоматында төзелгән исемлектә 170 хәбәрсез югалган бәзәкәлеләрнең исемнәре ачыкланган. Ләкин бу исемлекнең дә тулы булмаган әйтергә кирәк. Хаябай Гилфанов җыйган мәгълүмат буенча, бәзәкәдән Бөек Ватан сугышы кырларына барлыгы 639 кеше катнашкан. Сугыш башланганнан соң 6 ай эчендә бәзәкәдән 160 кеше чакырылган булып чыга. Ләкин бу исемлектә тулы түгел. Чөнки анда башка военкоматлардан киткән бәзәкәлеләр юк. Сугышның 3нче көнендә, 24 июньдә бәзәкәдән сугышка 6 кеше, 25 июньдә 43 ир-егет киткән. Бөек Ватан сугышында катнашкан бәзәкә кызлары да дистәдән ким булмаган. Аларның исемнәре китапка кертелгән. Сугыш озакка сузылган саен төрле сәбәпләр аркасында авылда халык саны кими бара. Ачлык һәм төрле авырулар дистәлегән кешеләрнең, бигрәк тә балалар һәм картларның тормышын үзә. Күпләрне төрле эшләргә мобилизациялиләр. Армиягә яше җиткән егетләрне генә түгел, 40 яшьтән узган өлкән ирләрне дә алалар. Яшүсмер егет кызларны урман төпләргә, торф чыгарга җибәрәләр.
мобилизацияга кызлар да элеген. Китапта 1942-43 елларда Бодюк военкоматы оркылы Шилебе танк заводына эшкә җибәрелгән 25 кызның исемлеге бар. Сугыштан соң бу кызларның бер өлеше авылга әйләнеп кайта, бер өлеше Шилебедә яшәп кала. Сугыш йөрү балаларының язмышы хакында хезмәт һәм тыл ветераны минем әнием Ибатуллина Шәргия сөйләп китә. Biz bitişim veteranlar. Kaherli suğuş yılları bizning yaşlıkka keldi. Duygançı oşak, көңіл aşı düşme de kirmeydi. 13-14 yaşlarda turı keldi işlerge, kırda urarga, uğuz bilen yer sürürge, bulundan pişen taşıp mallarını boşadırga. Hamdin ise Gülbistan, Mine Bayan Gülcihan, Gazdevike Hatike, Mine Kamal Halime, Fakhr Nisa Hadime, Sabira hem Şargiyalar, Ufalla orbası tartıp, Simina olup koytalar, Boncuktan Bedekege, Şınlar. Şuşu sonlardan kızlarının ikavgüne kaldık bit. Yaşayıp turmuş, oxru bir gün kalkuzdan da yazdık bit. Ağır yıllar orta kaldı. Koy birlerimiz dünya kuydu. Koysularımız onun juydu. Soğularga nerede kaldı. Bizning izgi tilagimiz suğuşlar bulmasın idi. Bolalarımız kaygısız turmuş kursunlar idi. Yaşayabilsinler idi. Forlu bulsunlar idi. Amin. Укытучылар күп сонлы эшләрдән тыш төрле бәйрәм чараларда әзерләгәннәр. 1943-44 елның кышында Альтопанада концертларда катнаштыра башлыйлар. Ул сәхнәдән беренче тапкыр Фатих Кәримнең Әткәем шигырен укый. Бу вакытта аның әтисе Хаҗи абыйның киткәненә 2-3 ел үткән була. Аннан киткәч тә килгән бер хаттан башка бер хәбәр дә булмый. Шушы ук язмыш башкаларда да булган бит. Бүген бу шигырьне Әниса апаның оныгы Самир укып күрсәтә. Нурен себя кияш таматамши, ярганаклар аха әнкейем. Таган җитте бу яз, нигә кайтмый инде әткәем. Тиздән матур кышлар келәр безгә, берсе күп уйнарлар. Тәрәзәгә кунып алар миннән, әткәм кайтымы дип сорарлар. Миннән ягын әткәм кычыкларга, ни дип җавап бирим әткәем. Тагын җитте бу яз, нигә кайтмый инде әткәем.
Сандуғашылар келді Орман күллеріне оқыш қойды Сандуғашылар Соғыш бітті. Кеткенлерінің жылы аяқ ізін сақлап тұрасыман бұсаға. Кіші қайта туған үйге бек көп сулар аққан болса да. Соғыш біткен күн. Дәрес яңа башланған гына. Класска завуч килеп кіріп, соғыш бітуін, шуңа күрә дәресләр булмауын игълан итә. Бүтін мәктәп белән, колонналарга тезелеп, флаглар белән, Олы Чишмә янынан авылны уратып, клуб янына авыл халкы митингка җыела. Анда кеше күп җыелган була. Кайсы көлә, кайсы елый, кайсы җырлый, кайсы бии. Соғыш биткәч, әкренләп фронттан җиңүчеләр дә кайта башлый. 1946 елда игеннәр уңмый. Кытлык елы була. Иртәдән кичкә кадәр дәүләткә түләүсез диярлек эшләргә мәҗбүр булган колхозчылар сугыштан соң да озак еллар ачлык, мохтаҗлыктан арына алмыйлар. Бәзәкәлеләр элеккечә үз шәхси хуҗалыкларында җитештерелгән продукция хисабына тормыш итә. Шулай ук Бондюк заводы өчен кәрзин үрү, әрәмәдә гөлҗимеш балан җыюда тормыш көтәргә булыша. Авыл халкы гаиләсе авызыннан тартып алып, Бондюк базарына сөтен, майын, катыгын, эремчеген, йомыркасын да ташый. Иң авыр 1945-54 елларда Гыйльфанов Нуриәхмәт абый үз авылында эшне яхшы гына җайга салып җибәрә. Ул икенче колхозга киткәч, Сталин исемендәге колхоз председателе итеп, авыл совет рәисе булып эшләүче Шакиров Галимҗан абый, аннан соң Бахаутдинов Касыйм абый сайлана. 1 елдан соң аны читтән җибәрелгән Әхмәров Баян Вәли улы алмаштыра. 1958 елда Сталин колхозы эреләндерә. Аның составына Бәзәкәдән башка күрше 4 авыл колхозы керә. Интернациональ колхоз була. Мәсәлән, Труженик, Ыктамагы, Игенче, Сәйтәк, 1 май татар тәкәшеннән һәм Кызыл Октябрь Марий тәкәшеннән. 20 гасырның 50 елларында Хрущев реформалары башлана.
1954-58 елларда авыл хуҗалыгы продукциясын әзерләү һәм сатып алу бәяләре күтәрелә. Мәҗбүри рәвештә тапшырылырга тиеш булган нормалар киметелә. Колхозларның сугыш чорыннан ук җыелып килгән бурычлары юкка чыгарыла. Ел сайын мәҗбүри таратыла торган заемнар урта һәм югары мәктәпләрдә укучылардан укыган өчен җыела торган түләүләр бетерелә. 50-нче еллар безнең төбәктә нефть һәм газ чыгару киң колаш алган чор. Бәзәкә тирәсендә беренче нефть эзләүчеләр, бурильщиклар күренүгә күп тә вакыт үтми, Сәйтәк авылы янындагы 15-нче номерлы скважинадан 1955 елның 20 майында беренче нефть фонтаны аттыра. Бу скважинадан соң башкалар да нефть бирә башлый. Шулай итеп, Бондюк нефть чыганак ачыла. Нефть белән бергә зур масштабта электр энергиясе дә килә. 61 елда безнең авылыбызга электр уты керә. Йортларга электр утын кертү башта бик гади эшләнгән булган. Урамдагы баганадан өйләргә тимер чыбык сузылган, түшәмгә бер лампа һәм стенага бер выключатель куелган. Ирләр күпләп нефть газ өлкәсенә китә башлагач, 1971 елда колхоздан 12 хатын-кыз трактористлар курсын тамамлап кайта. Хатын-кызлардан гына торган тракторчылар бригадасы оештырыла. Әхмәтҗанова Фәйрүзә, Зиннатуллина Мөгаллимә, Салимуллина Миниямал, Салимуллина Фатыйма, Хабибуллина Саҗидә, Шәймәрданова Газдәбикә, Шәрәфетдинова Наталья, Шәйәхмәтова Нәҗибә, Ганиева, Мәүгыйдә һәм башкалар. Искә төшереп кул чабыйк. Мен 1951 елның 1 сентябреннән яңадан урта мәктәп статусын кайтарган Бәзәкә мәктәбе бик тыгыз шартларда яшәргә мәҗбүр була. Биналарның искергән мәктәпкә алмашка 1961 елда авылга Бондюктан килгән юлның уң ягында яңа бина салына башлый. Финанслау бик сорам булганга төзелеш эшләре озакка сузыла. Ниһаять, 1967 елның 1 сентябрендә тантаналы рәвештә ул мәктәп үзенең ишекләрен ача. 70 елларда анда 630 бала укый. 28 класс комплект була. 33 укытучы эшли. Шул ук елның 2 октябрендә яңа мәдәният йортында эшли башлый. 1967-68 елларда Бәзәкә урамнарында беренче су колонкалары куела. Авыл халкы артезиан скважинасыннан алынган судан файдалана башлый. Бәзәкәлеләрнең өйләрендә сыйкландырылган газ барлыкка килә. Тулайым алганда, нәкъ менә Баян Вәли улы Бәзәкә колхозы җитәкләгән чорны бер яктан авылның үсеш еллары дип атап булса, икенче яктан ул чорны авыл тарала башлаган еллар дип әйтергә дә була. Әйе, бу елларда авыл тормышы тамырдан үзгәрә. Халык мулрак тормыш белән яши башлый. 21 гасыр башында Бәзәкә халкының күбесенең балалары шәһәрләргә китеп беткән. Авылда өлкәннәр генә торып калган. Шулай булса да, йортлар төзек, пөхтә. Кайчандыр киткәннәр кайтып йортлар сала. Тик менә җәйләрен оныклар күпләп кайткан чакта Бәзәкә йортлаш урыслаша диярлек. 1917 елда мәгълүмат җыйган вакытта авылда 2190 кеше була. Хәзер прописка белән 600 кеше. 100 кеше дачник булып яши. Тарих дәвам итә. Авылыбызның тарихы да дәвамлы булырмы? Бу сорауга җавап авылыбызны яшәтәчәк киләчәк буыннар кулында. Без үз язмышыбызны эзләп авылдан киткәннәр, үзебезнең хатирәләрне генә саклый алабыз түгелме соң? Ләкин авыл бит ул йортлар һәм кешеләр җыелмасы гына түгел әле. Татар авылы татар мөхитен, татар рухын,
татар телен һәм ғөреф-гадәтләрен саклаучыда булып калырга тиеш бит. Беренче буында тел бетә, моң хәтер кала. Икенче буында моң бетә, хәтер кала. Өченче буында инде хәтер дә бетә. Тамчылап, сайга тел дәрьясы, üzülüp югала моң тылсымы. Ялкыннарда би сүнә хәтер. Тел, моң, хәтер, рухның таяныч нигезе. Yüreklerine salasıydı ok şeşekler gibi kapaklı saf kumillik olasıydı Şeşekler yıldız bulup yana ümit nuru söngen işlerine ok güllerine şaşırısı alıp yüreklerine sarsıydı ok şeşekler derin opak bulup saf kumillik olasıydı Şanlar yılı sulşan içlerinde ok şeşekler yıldız bulup yana ümit nuru söngen işlerine ok güllerine can çırısı alıp yüreklerine sarsıydı ok şeşekler gibi kapak bulup saf milli olasıydı ok güllerden can çırısı alıp yüreklerine sarsıydı ok şeşekler gibi kapak bulup saf milli olasıydı ok şeşekler gibi kapak bulup saf milli olasıydı saf milli olasıydı Хәзер сүзне Татар Конгрессының Менделеев җирле үзидарә җитәкчесе Лилия Федоровна Галиевага бирәбез. Хәерле көч, мөхтәрәм милләттәшләр. Бүгенге тирән эчтәлекле күкишәдә мин хозурланып утырдым. Чөнки Әлфә Хаҗиевна, сез безгә авылы тарихы гына түгел, сез бөтен илнең тарихын язгансыз. Менә чын күңелдән бик зур сезгә рәхмәт. Мин шулай ук шәхсән үземнең исемнән, шулай ук мәдәният бүлеге җитәкчесе исеменнән сезне алда баш иеп, бик зур рәхмәтемне әйтәсем килә. Бик зур
bütün oğulga, bütün halkka taşıp duradigan şahıs. Umumen Bezeke oğlu big motor oğul. Mında özünün Şanghay'ına xatlı var. Aytып bitdi. Mında mine halk mine şunday motor яңа ремонтланган мәдәният сарайында bir toplanıp bütünüsü bir halk olup kelgan. Mında ziynetli halk yaşaydı. Ne için? Çünkü men isimlerini aytib bitirgan mening barmoqlarim yetmez. Tabiplar, ot kazangan tabiplar, ot kazangan professorlar, tüzüşçüler, köp devlet işçilari, bik köp, mine onda köbüsü menge tanış. Ol şuşunu sudan, şuşu жерlikten, onların ota-analarından şundan kele ol baygına tugul. Şoňa men sizin bilen gururlanam. Bizning rayon sizin bilen gururlanam. Olar endi mine şuşu tübekten çıkıp, özübizning ilde, Tatarstanımızda bütün ilge özünü tanıtkan kişiler. Big zor rahmet sizge. Biz sizin bilen gururlanamız. Bugün kişide, mesela meni uzak yıllar ömür boyu medeniyet ülkesinde işlep, nindi medeniyet sarayı ekanim bilen hazır nişik buldu şunday motor. Dağı iski alıp ötesim kile Marcel Gemezitinovna, Feniyapa Şakirova, İbrahim Endarovich, Züfer Hamatoviç var. Mine olar тоже şuşu keşede katnaşıp, şunday süyünüp otururlar ya. Orunlar işmakta bulsun alalım. Barımızga da isenlik soğulup, şuşu medeniyet uşakları her vakit yanıp dursun. Selamet bulunuz, her vakit şuşla birge toplanıp, şu motor şaralarda katnaşırga yazsın. Selamet bulunuz, sağ olun. Yıldan artık Tatar oğlu bulup yaşayan bezekemiz olga tobada şulay yaşavın devam etsin idi. Avuldaşlarımızga, tuğan avulumuz bezekege hayırlı imin günler, bereketli turmuş dilep, Mahmutova Alta Hoji kızı yazgan Bezekem, Tuğan Bişigim isimli kitapka bağışlanan kişinin tamamlar altından ayda güzel avuldaşlar. Salahi Tajiyev sözlerine Vladimir Mirabayev yazgan jır, Tuğan avulumuz Bezeke degen jırını jırlap tamamlık. Kollarınızda var, kağızlar barımızda kuşlarımız. Kuşumdaсын barımızda bilesiz. Altopa bizne jidi, hazır kömekleşik. Serva
балыбызга беребиз. Бик матур кеше булды. Кичәне оештыручыларга, анда катнашучыларга, карап утыручыларга, кул чабып утыручыларга, җырлап утыручыларга, барыгызга да бик зур рәхмәт. Булай ук зурлау булыр дип уйламаган идем. Мин китап бәйрәменә кайткан идем. Үземнең бәйрәмгә түгел, сез монда мине бик зур зурладыгыз. Бик зур рәхмәт тагын бик бар. Мин дә бер-ике сүз әйтеп китим инде. Менә бу кичәне әзерләгәндә башта куркыныч булып киткән иде. Сценарийны мин язган идем инде. Бәзәкәгә Гөлшаттан башладым. Гөлшат шул хәтле молодец булды инде, әйтеп бетергесез. Һәр берсенә, менә Бәзәкәнең кайсы кешесенә барып сүз әйтсәң, Әнис апа, булыр, кайгырма, менә гел, кайгырма, булыр, бөтенесен эшләрбез дип торалар, бөтенесен әзерләп торалар. Мин инде әзер репетиция кайтканым, анда уже Рәмзия жүгерә, тегесе чаба, монсы чаба. Шаргый апа беренче килеп утырып, анда әле җырларга тәдә тиеши җыгылып кына киткән, әрәм булган бераз гына. Шул хәтле, менә Бәзәкә халкына шул хәтле рәхмәтем зур. Ул Алабугадагыларга дисеңме, ул Чаллыдагыларга дисеңме, ул Казандагыларга дисеңме. Менә кайсын әйтсәң, Әнис апа, эшлибез, булдырабыз, кайгырмагыз, бөтенесе була. Борчылма, менә гел бер сүз. Борчылмагыз, булдырабыз. Разалия, Гүзәлия, бөтенесе менә. Ул Рәшид, Фәрид, бөтенесе менә әллә кайдан, әллә нинди эшләрне ташлап кайтып. Рәфис, Закиров Рәфис, менә бу затникны эшләп биргән кеше Алабугадан бушлайга. Шул хәтле рәхмәтем зур барыгызга. Клуб тутырып килгән кешеләргә дә, хөрмәт итеп килгән кешеләргә дә бик зур рәхмәт. Түбәнчелек белән рәхмәт әйтәм барыгызга. Хөрмәтле юлдашлар, бәзәкәлеләр. Без бик бәзәкәлеләр дип әйтәсе килә һәр вакытта да. Альтопа. Альтопа турында сүз чыкса, бу вакытта ишеткән идек. Альты җыракта бит ул. Альтыны күрдеңме бит аны? Әллә кайчан кайта да, әллә кайдан китә. Әллә кайчан улар турында китаплар яза. Менә һәр вакытта да тиз генә Салихат табыш кебек генә эшләп булмый бит аның эшне. Аның өчен изләнергә күпме архивлар актаргандыр шопабыз. Ул да бит яшь кеше түгел. Әмма ләкин күңелендә авылыбызга карата мәхәббәт, ярату, аны сагыну, шушы авылны бер минутка да истән чыгармау. Менә аны шушы юлга керткән һәм шушы китап ниһаять безнең авылларыбызга чыккан. Альтопа, мин сезне бик хөрмәт итәм. Сез безнең авылыбызның йөзеп кашы. Бездә безнең авыл Лилия Федоровна дөрес әйтте. Уникаль авыл. Менә Менделевскийда 7-8 Советлар Союзы геройлары бар. Алар белән горурланабыз, бездә шушы район кешеләре. Безнең Бәзәкәдә 7-8 фән эшлеклеләре бар. Менә шуларның берсе Альтопа. Бу бит татар авылыннан чыккан галимәләр. Ничек алар белән горурланмыйсың? Шуңа күрә Альтопа йөзеп кашып булып калыгыз. Миңа сезнең турда яратып, Әминә апа беренче укытучыгыз сөйли иде. Альта минем яраткан укучым иде. Миннән күбрәк беләдер малай. Ойсы вакытта кыен хәлләргә калдырадыр, әллә инде сораулар биреп дип сөйләгән шуның хәтерендә. Мин аны китапка да киткән идем. Альтопа, бүгенге көндә мин сезгә бер сюрприз эшлим дип әйтим соң. Нәрсә дип әйтим инде? Сюрприз килеп чыгар микән бу? Менә минем кулда бер калфак бар. Бу калфакны Әдия ападан бит инде мин пионерлыкларын алып калдым. 80нче елны Әдия апа миңа бирде. Җаным, менә бу калфак калашыңа. Бу әллә Әдия апаныкы, әллә Фирая ападан кирде, әллә кемне Фираядан кирде, әллә кайсыннан. Но тагы кайсыдыр бер укытучы әйтте. Бу Әдия апаныкыларга тиешле. Танысыздыр бәлки. Һәм минем шутлыкларым буенча исәпләрем буенча моңа 100 ел бәлки бардыр, бәлки ортыгалы булмаса. Ул Әдия апаныкына түгел, аның әнисидер. Чөнки сезнең нәсел бит Әле кайдагы Муншәри авылыннан 10 буын муллалар нәселе кызы бит ул. Альтопа, шундый булып калыгыз. Сезнең Хаҗи абый, Рәкый апа, безгә бик яклы кешеләр. Рәкый апа минем дә укытучым.
Onun turunda kitapta da yazıldı. Siz şimdi zor göydeliler, mene min pep belekey, mina bilmem o kadar göydeli. Mene size kredeydi, bir şeyleri tres silergen, ezer bolundur da minimi kamerga. Karşıya bak şöyle motoruydu, arkaya bak şundaydı. Hem sizden bu sınıra tugul, dereceniz de bir zor, büyük kişiler siz. Sizge indi hazır ne seydesiyle. Xudoy Teala sağlıktan ayırmasın. En zor boyda şul. Böyle sizge şın kuvvetden, bizden, şu bekatlar kolektifinden bizden koyuyorlar. Ne bakıyor? Teşekkür pasız akıl. Big zor rahmet, şundan da bu bizden eninin kalfağı bulurga diyor. Ben biraz gına hatırlayayım onu. Ebi şikken mi, eni yüzü şikken mi ona ait almayayım. Lakin hatırımda bu kalfak benim var idi. Oya gitkenim yine bilmedirim. Sürprizin big urunlu buldu demeydim mi? Big zor buldu. Big hatırlı buldu. Big zor rahmet sana. Şeyler sokladım. O kadar da niye bir meskan şu fırsattan koyuyorlar. Mene şunun şu zaman bir farklı rahmet. Hazır sizin mında aytırga kuştular kitaplar var hani satıp alırga bula. Alta bacanına kelegiz, indi kolacalı ikkendir, hazır автографlar da alırga bula kelegiz. Hürmetli avuldaşlar, mene bu kişiyi uzdurur aldından kimge müracaat etsek de, koyağına şıldıratsak da, birine kişide yok, var mıyız, çıkmıyız diye etmediler. Korakzani bizning avuldaşlar, Zeyden Ahmetcanov Nurgani, Mitzele'den, Çaymar'dan Seyit Nur, Uzebekistan, Bizatül İlgizler bizge, şular sizge avuldaşlarga, al topamızga selemi bulup yongurasın, eydeniz bir jır sızdırıp jibergiz el jigitler.